Ябалак тау. Иске Кәшер авылы янында бейек тау бар. Халык телендә ул Ябалак тау дип атап йөртелә. Шушы Ябалак тауының авылга таба карап торган маңгаенда көрән сары төстәге кыя ташлар кояшта балкып, әллә кайлардан ук күренеп тора. Ул кыялы, ташлы тау. Анда ташлар арасында бик күп ябалаклар яшәгән. Шунлыктан ул Ябалак тауы дип йөртелә башлаган. Үзенең күренеше белән дә канатын җәйгән ябалакка ошый. Бурын-борыннан килгән йоланы үтәп, авылның ир-егетләре яуга яки чит-ят җирләргә эш эзләп китәр алдыннан тау башына менеп, шул кыя ташка исемнәрен уеп калдырганнар. Исемен ташка язган кеше туган авылына исән-имин әйләнеп кайта икән дигән риваят бүген дә яши әле. Ә инде илебез азатлык өчен сугышта һәлак булган, батырлыклары белән якташларының ихтирамын казанган кешеләрнең исемнәрен авыл халкы бик кадерләп саклый. Иске Кәшердән чыккан күп ир-егетләрнең исемнәре бар ул ташта. Атаклы музей ташларында нинди автографлар сакланса, бу тауның да кымташлы кыяларына Иске Кәшернең язмасы языла барган. Моннан тыш, Ябалак тауның бийек кыяларында айрым кешеләрнең язмышлары саклана. Бу кыя ташларда үзләренең исемнәрен язып калдырган авылыбызның батыр уллары Биктимер Ганиев, яшь комсомолец Зәки Садыйков, Газимбек Сафин, Муса Җәлилнең көрәштәше Зиннәт Хәсәнов һәм башка бик күп сугышта ятып калган ир-егетләрнең исемнәре бар. Тормыш теләсә нинди хыяллардан, кешеләр уйлап тапкан сюжетлардан байрак, катлаулырак дигән фикернең дөрестлегенә менә шунда ышанасың. Шушы Ябалак тауда әдәби әсәрнең сюжеты ята ләбаса һәм ул күңел кузгаткыч әсәрләр, шигырьләр язарга этәргеч бирә. Иске Кәшер туган авыл. Ябалак тау горурлык. Көчле күкрәгенә кысып, сакта уяу торырлык. Кыя таштан көч, дәрт ала бу авылда үскәннәр. Хатирәләр яңартырга кайта ерак киткәннәр. Кояшның беренче нурын каршы ала ташкыя. Легендар булган бу тауда Ябалак кырган оя. Бик күпләп яшәгән кошлар, зур-зур таулар эчендә. Ябалаклы тавыбыз ул, менә шуның эчендә. Яшьләрнең йолдызлы киче узган биек юллардан. Гашыйк җаннар назланганнар, балдак кияр куллардан. Ил сакларга китүчеләр язган хушлашу сүзен борынгы талсымлы ташлар сакласын диеп үзен. Газиз улың Зиннәтне дә син узаттың сугышка. Бәлки ул да уйлагандыр сине соңгы сугышта. Тарихи язмалар булып саклана күп истәлек. Бәхетле язмыш узганнар торса иде өстәлеп. Ак болытлар очлы ташка бәрелеп тузар төсле. Тауга сокланганда яннан яшь чаклар узар төсле. Син горур да, биек тә син, җилгә түзем таш кыям. Кочагыңа сыенам да, иңнәреңә баш куям.